Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның атказанган азык-төлек сәнәгате хезмәткәре, икътисад фәннәре кандидаты, Арча районы хакимияте җитәкчесе Илшат Нуриев. Илшат әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез, Шамил. Илшат Гафарович, менә карап тордым да сезнең биографияны, инде район белән җитәкчелек итә башлавыгызга узакламый 10 ел була икән, 10 ел. Бу инде шактый озын гомер, вакыт дияргә кирәк. Шулай да менә район белән җитәкчелек иткәндә үзегезне инде тулы җитәкче итеп кайсы вакытта күрсәтә алдым дип саныйсыз? Әллә бу гомер буе сузыла торган? Гомер буе сузыла торган. Менә үзегез әйтеп бирдегез, гомер буе сузыла торган шушындый тормыш бит инде. Тормышты мин аны вообще саным мин шуны зур проект дип. Һәм аны бүгенге көн белән яки кичә көн белән генә туктатырга ярамый. Көн саен алга бара кирәк, үз өстендә эшләргә кирәк, укырга кирәк, халкыңны хөрмәт итеп яшәргә кирәк. Һәм һәр вакытта да инде белә бүгенге көндә үзеңнең эшләгән эшләреңне халыкка да күрсәтергә кирәк, алар белән бергә аралашып эшләргә кирәк. Шул вакытта гына мин җитәкченең уңышы шундадыр дип уйлыйм инде. Кичә мин моны эшләгән идем дип тынычланып ята торган аеруча бүгенге замана түгел. Сезнең бит әтигез ягыннан бабагыз бу Совет чорында әле сугышка кадәр шулай бит хәлле крестьяннар булганнар. Хәтта кулак дип аларны инде авылдан да сөргә җыенганнар булса кирәк. Бары тик менә бу афәттән, бу кайгы бәладән бабагызның үлеп китүе генә гаиләне коткарып калган дип әйтергә кирәк. Бу нигездә бүгенге көндә сезнең улыгыз яши, бу нигездә сезнең бабагыз яшәгән, әтигез яшәгән, сез яшәгәнсез. Менә әйтегез әле, туган нигез төшенчәсе, туган нигез ул сезнең өчен нинди әһәмияткә я нинди бәя бирәсез сез аңа? Һәм менә авылларда җимерелгән нигезләрне күреп нинди хисләр туа? Әлбәттә, бүгенге көндә туган нигез ул һәр кемнең күңелендә, аеруча ир-атларның күңелендә иң изге бер булырга тиештер дип саныйм инде. Чөнки инде ничек менә син үзең туып үскән өйне, үзең туып үскән йортны ташлап чыгып китәргә кирәк. Әлбәттә, тормышның әйткәнемчә ул зур амбициозный проект, аның бүген генә теге бөтен кешегә дә бер төртсе язылган аның кагыйдәсе дә юктыр инде бәлки, ләкин менә ничек тә булса нигезне ташламаска тырышырга кирәк. Әйдә, әгәр дә кешеләр булса инде, мин мәсәлән үземдә инде үземнең гомернең күп өлешен шушы төп нигездә яшәдем. Әтием шунда гомер буе яшәгән, бабай шунда үлгән, сез әйтмешә, аңарча бабайның әтисе шунда яшәгән, һәм инде бүгенге көндә минем олы улым анда яши. Ләкин әйткәнемчә, менә бу тормышның кагыйдәләре бер төсле генә, бөтен кешегә дә бер төсле булмау аркасындадыр инде. Авылларыбызда ташланган йортлар бик күп инде. Ул инде менә яшәрен башырын түгел, шәһәрләштерү процессының аның бетәчәге юк. Һәм әлбәттә инде кайбер кешеләр шәһәргә яхшы тормыш эзләп китә, кемдер акча эзләп китә, кемдер инде мәхәббәт артына чыгып киткән кешеләр дә бардыр, шулай бит инде. Кемдер инде эш буенча чыгып киткән кешеләр дә бардыр, кемдер белем буенча чыгып киткән кешеләр дә бардыр. Шуңа күрә аларны да бик гаепләп бетереп булмый. Ләкин өйләрнең нигезләренең ташланды хәлдә ятуы миңа район башлыгы җитәкчесе буларак та, район башлыгы буларак та бик шул хәлне начар тәэсир итә дип әйтеп инде. Без инде аны кайракта хуҗаларны язабыз, җыештырыгыз, рәтләгез дип инде. Ләкин бүгенге көндә закон юк, аларны сүтә торганда яки аларны башка төрле кешегә биреп эшкәртә торганда законыбыз юк. Кызганыч икән монысы. Сезнең менә тормыш юлыгыз, биографиягыз, эшчәнлегегез ул бары тик авыл хуҗалыгы, авыл җирлеге белән бәйле дисәк, ялгыш булмас. Шулай бит. Менә гади тракторчыдан башлап, район белән җитәкчелек итүгә кадәр әле шул чор арасында сез шушы күрше-тирә районнарда, Сабатта, Балтачта авыл хуҗалык предприятиеләрен җитәкләгән кеше, ягъни тормышның төбеннән күтәрелгән кеше, мөгаен сезнең ниндидер башка профессия, башка юнәлеш буенча китү турында уй кирип тә карамагандыр. Әллә булдымы андый уйлар? Мин кичкенәдән вообще-то летчик булам дип хыялландым. Гомер буе менә летчик булам дип хыялландым. Сугар училищесына кирип тә укып карадым мин. Аннан кайтырга туры килде. Аннан соң инде менә Ейский летный училище бар, мин укыган вакытта анда кирәм дип тә хыялланып йөрдем. Ләкин ни өчендер менә ул хуҗалык институтына барып кирдем дә, иптәшләр белән сөйләшеп шунда тартты да, һәм үземнең шушы авыл хуҗалык институтына барып кергәнемә бер дә үкенмим бүгенге көндә.
Әлбәттә, мин аннан соң инде Казан мэриясендә дә эшләп алырга туры килде, миңа күпмедер институтны бетерешкә. Аннан соң инде кайтып инде Балтачта эшләргә туры килде, аннан Сабага чыгып эшләргә туры килде. Аннан яңадан кайтып Балтачта эшләргә, аннан соң әле килеп Казанда эшләп алдым, аграр университетта проректор булып күпмедер. Бер ел 9 ай чамасы. Әлбәттә, инде менә кая гына эшләсәң дә, минем әйтәсем килә яшьләргә дә, менә бөтен кешегә дә үзеңнең эшеңне яратып эшләргә кирәк. Сезнең бит әле фәнни дәрәҗәгез дә бар. Әйме, менә җитәкче буларак, һәр вакытта авыл җирлегендә эшләгән кеше буларак, фән белән шөгыльләнергә дип әйтик, беренчедән нәрсә этәргеч билде һәм ничек вакыт калды ул менә фән белән шөгыльләнергә? Ул вакытта инде мин ничектер менә миннән генә түгел, күп кеше безнең митине, безнең Советлар Союзы вакытында хәтерлисездер инде. Biz мәктәпне бетергәндә, безнең вообще иңелек кичкәннән башларга кирәк. Классыбыз безнең бик тырыш, акыллы, шундый көчле класс инде, безнең классның яртысы отличниклары. Һәм без әлбәттә класс белән мәктәпне бетергә чыгып киттек Казанга, аннан соң инде уку вакытында армиядә булып алды. Аннан соң инде һәм мин әлбәттә институтта бик яхшы кызыл дипломга бетердем мин. Аннан соң инде менә аспирантурага кергәнем, әмма ләкин аспирантура әти аварияга ләгеп авылга кайтып китәсе булды да, аспирантураны дәвам итә алмадым мин. Шуның аркасында инде һаман шушы уку теләге күңелемдә яшидер. Һәм әлбәттә шушы соискатель булып аспирантураны бетергә, читтән торып бетергә туры килде инде. Һәм менә әйткәнемчә шулай табыртап рәхмәт әйтәсемгә Рәис Үтәштәмгәчкә безнең бер елны да укытмыйча калганнар юк. Элек менә кызык әйтеп әйтәм инде, минем кайракта тормыш иптәшем дә шаяртып куя, элек укыган кешеләрне район башка әйтеп куярга. Хәзер сезне куйган насың укыталар ди. Безнең бер туктаусыз уку, кеше укырга тиеш, һәр вакытта да. Үз үстендә эшләргә тиеш. Һәм менә безнең республикада бу тутырып тора үстә дәвам итә. Менә бу белем дип әйтик, фәнни юнәлештә эшләү, ул менә шушы авыл хуҗалыгында тормышка ашырырга мөмкинлекләр булдымы, юкмы? Менә укыганны дип әйтик инде. Укыганны дип нәрсәдә булса укысаң да, ул бит һәр вакытта башка нәрсәдә булса кирип кала. Һәм әлбәттә ул сиңа тормышта укыган кеше белән укымаган кеше аерыла. Менә без әле 90-нчы елларда күпмедер укымаган кешеләр үскә күтәрелә алган булса да, мин хәзер уйлыйм, киләчәктә укымаган кешеләр беркайда күтәрелә алмаячак. Белемсез кеше киләчәктә беркемгә дә кирәк булмаячак. Шуңа күрә тырышып укырга кирәк. Һәрдаим укырга кирәк. Менә врачлар көн сайын укыйлар. Белемнәрен күтәрәләр. Укытучылар көн сайын укыйлар. Алар бит әле укучыларны укытугына түгел, үзләре дә укыйлар. Һәм безгә дә шулай яшәргә кирәк дип саныйм мин. Ягъни белемнең дәрәҗәсе елдан-ел артып бара. Артачак. Арта һәм артачак. Сез бит менә үзегезнең туган районыгызны җитәклисез. Әйме. Туган районда эшләү һәм аны җитәкчелек итү бер яктан караганда аның уңайлыклары да бардыр. Шул ук вакытта кыенлыклар да юк түгелдер дип уйлыйм. Ник дисәң дә, гомер буе шушы җирлектә яшәгән, сез инде менә күз өстендәге каш кебек була торгансыздыр халык алдында, бигрәк тә. Аның кыенлыкларына караганда үзеңнең мин туган районда гына түгел, кая гына эшләсәң дә үзеңнең эшеңне әйткәнемчә дөрес итеп җиренә җиткереп эшләргә кирәк инде. Ул бит инде менә бүгенге көндә район, сез әйтмешсез, район башлыгы, ул күз өстендә каш кебек, һәркем аны күзәтә, һәркем аны белә, аны белмәгән кеше юк, аның тормышы белән кызыксыналар, балалары белән кызыксыналар, үзе тормыш иптәшенең ничек яшәү белән кызыксыналар име. Шуңа күрә инде монда үзеңә үзең бер төрле критерийлар куярга да һәм шулардан тайпылмыйча яшәргә кирәк. Без инде сезнең белән бер чор кешеләре, без Совет мәктәбен бетергән, Совет чорында тәрбияләнгән, еш кына менә шушы безнең буын һәм бездән өлкәнрәк шул чорда яшәгән буын, ул һәр вакытта менә шул чорны берникадәр сагынып искә ала. Кемдер үзенең бәлкем яшьлеген сагынадыр, кемдер шул чорны яшәгән мөхитне сагына торгандыр. Менә бу хисләр сездә бармы һәм сез ул чорны сагынганда сезнең менә күңелдә нәрсә, ул яшьлекне сагынумы, шул вакыттагы тормышны сагынумы? Чөнки чагыштырып карарга җирлек бар хәзер. Әсәмеш, ул өлкәннәр элек әйтәдер, тормыш үтте дә китте дип, биме? Гомер барган саен аңлайсың икән, тормышның шулай тиз үткәнен, һәм әлбәттә яшьлекнең аеруча тиз үткәнен, әлбәттә яшьлекне сагынмаган кеше юктыр инде ул бу тормышта. Сагынабыз һәрберебездә.
Но минем әйтәсем килә, бүгенге көндә без зуррак мөмкинчелекләр заманасында яшибез. Күпкә зуррак мөмкинчелекләр заманасында. Мин аны балаларга да әйтәм, менә тырышып укырга кирәк, үзегез өстендә эшләгез. Чөнки яшь вакытта белем алып калмасаң, аннан үскәннән соң белемне алып булмый аны. Була инде аны, ләкин авыррак булачак һәм башка төрле булачак, инде вакыт үткән булачак. Шуңа күрә мин әлбәттә һәркем кебек үземнең яшьлегемне сагынам. Үткән юлларны кайвакытта искә төшереп аласың бит инде. Ул нәкъ сез әйтмешсез, менә Совет чорында яшәгән, үскән һәркемгә шул ностальгия хисләре ул хастыр инде әлбәттә. Мин, әмма шуңа да карамастан, мин әйткәнемчә, бүгенгесе көндәге яшьләрнең мөмкинчелеге күбрәк дип саныйм. Һәм безнең илебезнең тормышы ул вакытка караганда бүген әйбәтрәк дип саныйм. Әлбәттә, ул вакытта кеше ничектер бер тигезрәк дәрәҗәдә яшәде. Шуның белән тигезлек бар дип уйласак инде. Әмма ләкин бүген күзе ачык кешегә безнең илебездә нинди генә программалар эшләми. Бизнес белән шөгыльләнәм дигән кешегә безнең бүген республикабызда аеруча нинди генә программалар юк. Без бит инде хәзер укыган кешегә дә акча түләп укытабыз. Кайткан кешегә дә акча бирәбез. Йортында салып бирәбез, башкасында эшлибез. Бу бит элек аңлый мөмкинчелекләр бар име соң? Югы бит аңлый мөмкинчелекләр. Бүген инде өйләребезгә зәңгәр ягулык кергән. Менә күз алдына китсәк, шулай бит. Су кергән, су чыккан. Кызганычка буш нигезләр көннән-көн арта. Менә минем инде киләсе соравыма да менә сез үзегез үк алып килеп җиткердегез. Дөресен әйткәндә, менә элеккеге авыл белән хәзерге авылны яшәеш көнкүреше ягыннан чагыштырырлык түгел, әлбәттә, җир белән күк аермасы, шулай бит инде. Газы, суы, шәһәр фатирларында кебек уңайлыклар күп кенә авыл йортларында, инде авылларның күпчелегенә инде газ, асфальт түшәлгән юллары да бар, капка төбе сайын диярлек машинасы тора. Шул ук вакытта без һаман да ничектер менә зорланабыз кебек. Менә тегесе җитми, монысы җитмәй, яеме. Бу нәрсә белән аңлатырга мөмкин моны? Бүген халыкның таләпләре, ихтыяҗлары шул кадәр тиз үсәме, артып торамы ул? Әллә инде хакимият алар артыннан менә ияреп барырга, аларны канәгатьләндерә өлгереп бетә алмыймы? Нәрсә белән? Бәлки инде халыкка җиткереп тә бетерә алмыйбыздыр. Менә бу эшләгән программаны әйткәнчә, кайбер кеше килә, аңлатасың, менә безнең дә бит инде шушындый программалар бар. Моның буенча эшләп карамыйсыңмы? Андый барыймыны ул, без белмәдек. Шуңа күрә күбрәк кызыксындырырга кирәк дип саныйм инде мин. Әлбәттә, әйткәнемчә, бүген күзе ачык кешегә бик күп төрле программалар эшли. Зарлана торган замана түгел. Без зарланырга ияләштекме шунда инде. Каныбызга сеңдеме инде ул безнең бу 90-нчы еллардагы теге юклык чорында бер булып алды бит инде. Әмма ләкин менә мин аны үзебезнең кайбыракта хәзер бит инде безнең хәрби операция бару аркасында без инде элегрәк біз яшь вакытта тырышлыкны бик искә аладыр. Аннан бер 10 еллык без аны онытып җибәрдек тә, бүген безнең искә алганыбыз булмады. Мир, тынычлык дигән сүзләр без аны онытып җибәргәнек. Менә хәзер ул искә төште. Әмма ләкин мин инде менә икенче Бөек Ватан сугышы 41-45 еллардагы сугыш белән безнең 90-нчы еллардагы юксызлыкны исәпкә чагыштырып карасам да, теге вакыт белән бу вакыт чагыштыра торган түгел иде бит инде. Андый юксызлык бездә булмады. 41-дән 45-ка хәлек ачлык, ялангачлык, өстенә кияргә киемең юк. Шулай бит инде. Бүтән нәрсә бар, бөтенесен алып китеп баралар фронтка дип. Без 90-нчы елларда әлбәттә кибеттә бер ара кытлык булып алды, бетеп алды. Менә шул вакытта инде без әллә зарланырга әйләнеп калдык. Минем әби бар иде, мәрхүмә, сүзне кабылсын, ул әйтәдер. Улым һәр сүзеңне әйткәндә үлчәп әйт, күфер сүз була күрмәсен дип. Әллә менә шушы күфер сүзләрне күбрәк сөйләшеп ташладымы дип тә уйлыйм инде мин кайракта. Зарлана торган замана түгел бүген. Зарлансак та. Менә безнең инде бүгенге сөйләшүебез бар, шушы авыл тирәсендә булыр. Менә әйтәбез без, бигрәк тә татар ул киндеге белән авылга береккән дип әйеме. Ул менә җир кешесе, ул иген иккән, ул терлек үстергән. Аннан бит авыл инде ул безнең гореф-гадәтләрне саклау урынында, телебезне саклаучы бер утрауда дип әйтәбез. Шуңа да карамастан, менә бүгенге көндә авыл бит үзе дә менә ничектер яклауга, саклауга мохтаҗ булып бара. Дөресен генә әйткәндә. Шулай бит. Урбанизация процессы ул бара, аны бер ничек тә туктатып булмый, монсы реаль күренеш. Әмма шул вакытта ничек менә шушы шартларда безгә авылларны саклап калырга, ничек итеп андагы кешеләр санын киметмәскә, ничек итеп аларны эшли итәргә. Менә бу бик катлаулы авыр мәсьәләләрнең берседер дип уйлыйм менә шушы район җирлекләрендә. Менә иң авырткан җиргә бастыгыз дип әйтим инде, кагылдыгыз дип әйтимме? Әлбәттә, моның турында
да илебез президент Владимир Ильич Путинның бүгенге көндә ил күләм милли проектларда бик катыш бит инде. Безнең республикабызның региональ проектларда эшли, рәис Дөрстанга иштамының буенча бик каты уйланыла, хөкүмәтебез җитәкчеләре дә уйланыла. Иннары безне җыеп шушының буенча укытулар да укыталар хәтта. Ни өчен менә ничек итеп яшьләр нигә авылдан китә? Ни өчен алар ничек итеп арнап калып була? Мин аны әйтәм, менә белемле кеше ул үскәрәк омтыла. Ул шулай булырга тиеш, булган һәм булачак. Нәкъ әйтмеши, урбанизация процессында туктатып булмыйдыр инде. Әмма ләкин бүгенге көндә авылларда яшьләрне калдыру өчен, халкыбызны калдыру өчен, аларга яхшы мөхит тудыру өчен бүгенге көндә безнең республикабызда шул хәлле күп эшләр эшләнде. 50 программа гына эшли, безнең бүгенге көндә региональ программа, республикабыз программалары. Рәхмәт рәисебезгә табыр-тапкыр әйтәм инде. Менә бүгенге көндә юллар да салабыз, мәктәпләрне дә ремонтлыйбыз инде, клублар да салабыз, иске клубларны да ремонтлыйбыз, яңа мәктәпләр салабыз, балалар бакча, бик күп эшләр эшләнде. Моны саный башласаң, монда шуларны арасына санап утырырга кирәк инде. Ничек яшьләрне калдырырга соң? Әлбәттә, монда инде иң беренче чиратта аларга яхшы эш урыннары булдыру турында, аларга җиткәргә кирәк, үзләренә кече бизнес белән шөгыльләнергә турында җиткәргә кирәк. Һәм моның буенча инде без менә үзебезнең районыбызда туган ил нәрсәдән башлана дигән дәресләр башлап җибәрдек. Без 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класс балаларына шушы турыда менә мин үзем дә катнашам анда. Безнең бүгенге көндә 30-га якын лектор һәр мәктәптән һәр мәктәпкә йөреп, без балаларыбызга аңлатабыз. Районыбызда нәрсәләр эшләнә, республикабызда нәрсәләр эшләнә, Россия Федерациясында нәрсәләр эшләнә, безнең сугыш вакытында районыбызда нәрсәләр булган, ничек эшләнелгән, башкасы спорт турында да сөйлибез, культура турында да сөйлибез һәм әлбәттә семьяның менә семья кыйммәтләре турында да шушындый дәресләр бара һәм без инде моны балаларыбызга, яшьләребезгә җиткәргә тиеш дип саныйм мин. Иң беренче чиратта. Менә авыл хуҗалыгында җитештерүчәнлекне арттыру юнәлешендә дип әйтик. Мәсәлән, шәхсән минем үземнең күзаллавымча, ничектер менә 3 төп факторны аерып күрсәтәсем килә. Әгәр дә без нинди дә булса, яхшы продукция, яхшы күрсәткечләргә ирешер өчен, әлбәттә инде ул авыл хуҗалыгының заманча техникасы булуы, әйеме. Икенчесе аның менә минераль һәм органик башламалар белән тәэмин ителеше. Өченчесе инде яхшы симәнә орлыгы һәм нәселле тирлек. Менә шушы факторлар эшләгәндә авыл хуҗалыгында уйлавымча яхшы продукция алырга мөмкинлекләр зурак. Әлбәттә без менә шушы юнәлешләрдә моңарчы да импортка бәйле булдык. Менә бүгенге көндә менә безнең хәлебез ничек? Хәзер без бит инде импортны алыштыру юнәлешендә шактый еллар эшләп киләбез. Үзебезнең техника, үзебезнең симәнәләр, үзебезнең ашламалар белән тәэмин ителеш ни дәрәҗәдә менә район масштабында. Әйдәгез менә техникадан башлыйк башта. Техника буенча әйтсәк, мин сезнең бу шартларга та беренче өстәрем инде. Ансы соңрак техникага килсәк, әлбәттә бүгенге көндә Европа иленнән килә торган техникаларны алу кимеде һәм алар юк дәрәҗәсендә дип әйтергә кирәк. Аларның инде запас частьләр белән тәэмин ителеше дә бүгенге көндә бик начар. Шуңа күрә инде без күбрәк күчәбез Кытай техникасына, Беларусь трактор заводына күчәбез, Гомсельмашка күчәбез һәм әлбәттә аларның бүгенге көндә сыйфатлары да начар түгел. Менә Кытай турында әйткәндә инде Кытайдан специалистлар килеп безнең узган ел җәй көне 23-нең җәендә Арча районында менә сукачлар ярышы үткәрдек. Үзләре утырып карап йөреп, безнең трактористларыбыздан сорап, механизаторларыбыздан сорап, нәрсәсе җитми, ничек җитми дип, менә шуларны язып алып кайтып китеп, үзләрендә яңадан алардан хәзер эш өчен алып, менә яхшылап, яңадан яңа техникаларга үзгәрешләр кертү өстендә эшлиләр. Һәм шуңа күрә мин монда начар әйбер юк дип саныйм, моның буенча эшлибез. Минераль ашламалар инде безнең үзебезнең республикада җитештерелә, Россия буенча да күп җитештерелә, аның буенча шулай проблема юк. Бүгенге көндә безнең инде семена материалы буенча Россиядә шулай начар әйбер юк. Безнең инде күбрәк мин ялгышмасам чөгендер орлыгы чит илдән кертелә. Но бездә игелми. Безнең бүгенге бәрәңге бар. Бәрәңгене безнең инде менә Голландиядә күп мөдәрәп кайттылар егетләребез, Кырлай агро фирмасы. Ул электән түләп куйган акча булгач, анда зөклелек килмәде. Бүгенге көндә үзебездә үстерелә торган бәрәңге сортлары да начар түгел. Башка төрле техник культураларда кукуруза инде без үзебезнең Кавказ ягыннан алабыз, аның буенча начар түгел. Һәм шуңа өстәп әле минем әйтәсем килә, кадрлар беренче без сөйләшәбез. Мосы инде көне буе сөйләшә торган тема. Икенчесе инде ул һава шартлары.
Әлбәттә, бүгенге көндә менә без шушы семена материаллары буенча караганда да бездә чәчелгән семена белән Европада чәчелгән семена икесе ике төрле орлык бирә. Әйе. Һава шартларына бәйле рәвештә. Һава шартларына бәйле. Аларда күбрәк яңгыр күбрәк ява, күпкә. Безгә караганда. Менә мәсәлән бездә узган ел җәй буена 150 мм яңгыр яуды. Европа илләрендә 10 көндә яварга мөмкин. Әйе. Шуңа күрә анда дымлылыктан да бик күп нәрсә тора дип әйтә. Һәм аграр технологияларны вакытында куллана белү. Менә бу әйе. Монсы инде шулай ук халыкның аң белем дәрәҗәсенә, специалистларның ничек итеп эшләвенә, аларның ничек итеп механизаторларга кушуына, башка кешеләр ничек эшләвенә бәйле. Бу үсемчелек безнең ягына килгәндә инде. Әйе. Терлекчелеккә килгәндә бүгенге көндә менә безнең инде 1800 башка якын хайван кайтардык без узган ел, яңа таналар кайтардык. Шуның 1200 кайтты Голландиядан. Калганнар үзебезнең Россия төбәкләреннән кайтты. Үзебезнең нәсел терлекләре. Нәсел терлекләре. Бүгенге көндә Кировта да моның мөҗәш бара, Татарстанда да начар түгел. Бүгенге көндә безнең шул Балтач районы, Әтнә районы менә Әтнәдә инде Алла сакласын авырту килеп чыга карамастан аларда бит инде менә бүгенге көндә аның буенча бик аны бетерү буенча эшләр, үзләренең терлекләрен тулыландыру буенча эшләр. Бүгенге көндә Күкмара районыннан кайткан терлекләрдә аларны бик яхшы тәсилле терлекләр дип әйтәсем килә. Безнең үзебезнең районда да бар нәсел терлек белән эшләүче агрофирмаларыбыз бар, Аллага шөкер. Аның буенча тукталмый бара. Менә техника дигәннән сез инде Хытай техникасын атап үттегез. Россия масштабында менә узган елгы күрсәткечләр буенча гына да җиңел машиналар базарында инде Кытай брендлары, Кытай машиналары беренче урынга чыктылар һәм алар безнең базарны тулаем яулап алдылар дияргә кирәк. Сату күләме буенча автобазда менә Кытай заводлары машиналары. Шуның кебек авыл хуҗалыгы буенча да без менә шушы Кытай техникасына гына кайтып калмабыз микән? Тәшән бик авыр сорау әлбәттә. Бүгенге көндә менә әйткәнемчә инде мин авыл хуҗалыгы коллегиясеннән килдем. Анда безнең бүгенге көндә менә шул ук Беларус тракторлары бик яхшы дәрәҗәдә куелган. Андан соң инде Кытайлар менә шаккаткыч хәл иң күбе Кытайлар. Инди техникаларда да бар. Әлбәттә күргәзмәдә оештырылды бит. Күргәзмәдә шул техникасы. Менә Кытайларның мин әле шунда туктап үземнән йөргән егетләргә районыбызда килгән агрофирма җитәкчеләренә әйтеп тордым. Карагыз әле әйтәм, бу бит даже бу трактордагы фарлар джипларда да юк. Шул хәлдә менә яхшы мотор тип ясалган. Әлбәттә күпмедер без аларга зависимый аларга ничек бәйлелеккә утырырбыз инде техника буенча. Әмма ләкин бүгенге көндә аннан курка торган әйбер түгел. Бөтен дөнья бүгенге көндә мин телим инде илләребез тынычланып мотор дип яшәсәк, әләнең чит ил техникасы, Европа техникасы да кайтыр, Америка техникасы да кайтыр, башкасы да кайтыр, бар рәтләнер дип уйлыйм яны. Менә кадрларда мәсьәләсендә әйтеп киттек инде без кыскача гына электән бит инде шундый гыйбарә бар, барысында кадрлар хәл итә дип. Кадрлар дигәндә теге авыл хуҗалыгы райончылыгында кайберәүләр уйларга мөмкин, авыл хуҗалыгы тармагы буенча гына кадрлар дип. Ул бит мәсәлән әйтәләр халыкта, зур өйгә нәрсә кирәк булса, кичкенә өйгә дә шул кирәк дип. Ягъни анда укытучысы да кирәк, табибы да кирәк, ветеринар врачы да кирәк, китапханәчесе да кирәк, барысы да кирәк. Аны бит ничектер менә комплекслы карарга кирәк. Менә шушы яктан караганда кадрлар белән кадрлар проблемасы ни дәрәҗәдә кискен тора районда. Бигрәк тә бит ул авыл җирлекләрендә дип әйтик. Район үзәгендә инде анда мөмкин кадәр район үзәгендә дә кытлык бар, кытлык. Бүгенге көндә 20 врачка җитми районыбызга. Бүгенге көндә менә җиде авылыбызда фаплар бикле тора. Фельдшерлар таба алмыйбыз дип әйттем инде. Кайтмыйлар дип әйттем. Әле бит без бүген кайткан, Арча кайткан врачка 1 миллион акча бирәбез. Кенәрә кайткан врачка 1,5 миллион бирәбез име. Менә ул яклары бар инде. Кызганычка каршы әллә яшьләребезне эшләргә өйрәтеп нибезме инде ничектер или туган менә бу әйткән минем дәресләр укыйбыз дип әйтәм бит инде. Балаларга дәресләр үткәрәбез. Әллә шушыны балаларыбызга кирәк вакытта биреп җиткерә алмадыкмы? Ни өчендер менә бүгенге көндә ул безнең районда гына түгел. Һәр районда шундый кытлык бар. Шәһәрләрдә аеруча сизеләдер инде ул. Менә үзебезнең Арча шәһәрендә генә дә кая барма, кая гына инде генә халык җыена барсаң да стройдары нишлә безнең Арчада эш урыннары юк. Быел Арчада гына 6 яңа предприятие ачылды. 6сына да эшчеләр кирәк. Һәм бүгенге көндә зарплатлар да начар түгел.
Арча өчен чагыштырмача. Менә бу сез әйттегез бит инде ФАПлар буш тора табиблар җитешми дип. Элегрәк бит ул хәзердә бар максатчан укыту, мәсәлән, анда предприятие түләп укыта, район түләп укыта. Менә бу юллары белән аны хәл итеп буламы? Аның күпмедер хәл итеп була. Безнең инде күп мөселләр кайталар да, әмма ләкин менә тормыш бит инде ул. Тормыш булгач, менә мәсәлән, кызларны укырга җибәрәбез инде максатчан итеп. Килде, монда үзенең мәхәббәтен тапты, Казанда кияүгә чыкты, бәбәй тапты, ул Казанда калды. Нишләтәбез? Кайтара торган законы ул дөрес дә шулай булырга тиеш дә инде. Без бит аның семьяларын алмыйбыз бит инде. Һәм монда башка төрле юлларда эзләргә кирәк. Бәлки инде башка төрле итеп аларның тормыш иптәшенә Арча шәһәрендә эзләргә кирәктер бәлки. Менә бүгенге көндә инде авылларда йортлар салып бирәбез кайткан специалистларга, инде күпмедер аларның хезмәт хакларына өстәп түлибез бүгенге көндә. Булар барсы да күпмедер дәрәҗәдә эшли, әмма ләкин эшләп бетермәгән җирләре дә бар. Менә без совет чорыннан мактасак та, зарлансак та, аның плюслары, минуслары бар бит инде. Югары уку йорты бетергән студентларны, яшь белгечләрне, кайда ниндидер профессия кытлыгы бар, шул төбәкләргә максатчан 3 елга мында, 5 елга мәҗбүри эшләү шарты белән җибәрә торганнар иде. Менә бу программа ничектер менә аның буенча хәзер безнең дәүләт думасында карыйлар бу тема. Әмма ләкин бүгенге көндә алай итеп берәүне дә көчләп тегендә монда яки җибәрә торган законыбыз юк. Шуңа күрә бу турыда сөйләшергә иртәрәктер дип уйлыйм инде мин. Моның буенча депутатларыбыз да уйлый, әйткәнемчә хөкүмәтебез дә уйлый. Әлбәттә, ул әгәр дә кеше дәүләт хисабына укый икән, күпмедер үзеннән тиешлесен кайтарга тиештер дип саныйм мин. Кадрлар дигәндә менә Арчаның башкалага, Казанга якын булуы 45-50 чакрым гына ара име. Ул ни дәрәҗәдә менә шушы кадрлар эшче урыннар белән тәэмин ителештә үзенең тәэсирен күрсәтә. Чөнки күп кеше хәзер Казанга йөреп эшли. Сез бит инде аларның юлына аркылы төшә алмыйсыз. Юк. Менә бу фактор бармы, менә бу исәпкә? Әлбәттә бар. Әлбәттә бар. Казан күп шикелле инде ул. Ул безнең инде менә үзебездә киткән суырып кына тора. Әйткәнемчә инде белеме зур белем буенча киткән кеше бер, әле ул икенчесе бит кайтып урнашканнан соң да шунда хезмәт урыны эзләп китүчеләр күп. Бүгенге көндә. Аның инде менә бая сөйләшә башладык бит авыл хуҗалыгы дип. Авыл хуҗалыгындагы хезмәт ул бердән авыр, икенчедән тәмсез исле ул име, өченчедән монда иртә торырга кирәк, соң ятарга кирәк. Сыерның инде синең әгәр дә сыерның савасың бар икән, синең башың авыртамында, кулың сызлыймы, анда күзең авыртамында, тишең сызлыймы, сыераны сорамый, аны саварга кирәк вакытында, ашатырга кирәк. Шулай бит индеме? Шәһәргә барасың да иртәнге 8-гә барасың, инде көндәлек эш булса, кичке 5-тә эшең бетә дә кайтып китәсең. Яки инде кайберләр хәзер безнең бик күп кешебез ияләнде менә охран торырга инде, каравыл торырга ияләнделәр, алар каравылчы кулында диплом булса да, каравылчы иртәнге мәсәлән бүгенге 8-гә бара, икенче 8-гә хәле кеше итә, аннан соң 3 көн ял итә. Кызганычка каршы бүген менә бая кадрлар буенча сөйләшә башлаган. Врачлар да җитми, фельдшерлар да җитми, укытучылар да җитми, авыл хуҗалыгында аеруча специалистларыбыз җитми, экономистлар җитми, бухгалтер бездә генә түгел. Даже шәһәрнең эчендә эшли торган бүгенге көндә эшкәртү сәнәгать предприятиеләрендә да кытлык менә. Бу инде гомум Россия күләмендәге шундый бер авыру проблемага әйләнеп бара. Менә авылларда Хаманда шул Савичер белән чагыштырабыз, чөнки башкача мөмкин түгел. Фән техниканың казанышлары авыллар җирлекләренә бит инде үтеп кирде. Күп җирләрдә автоматлаштырылган эш җиңеләйтелә. Техника мәсьәләсендә дә менә мин әле хәтерлим, компания ярдәмчесе булып йөргәндә 25-30 комбайнга кадәр кирип китәдер, басуга, суктырыга, урыга име. Бүген 2-3 комбайн белән шуны сәгатьләр эчендә урып җыеп чыгып китәләр, авыл кешесе урак өстен күрми дә кала, дөресен әйткәндә. Ягъни техниканың шул кадәр үсеше, ул эшче кадрларны, эшче кулларның санын әлбәттә бермә-бер киметте. Монсаның объектив әйбер, мондан качып булмый, бу замана таләбе. Менә шундый шартларда эш урыны теге кешегә эш табу бит тагын да кыенлаша торгандыр, эш урыннары булдыру. Менә шуңа күрә мин әйтәм иде, халкыбызга, яшьләребезгә аңлатып үстерергә кирәк. Кеше һәм урта бизнесны үстерергә кирәк авылларда. Менә әгәр эшкәртү предприятиеләре куяр зур булмаган, безнең бүген хәтта агрофирмаларыбызда алар бөтенсе чимал итеп кенә сата бит.
Менә бу бик зур проблема бит, Ишак Фәршимә. Без үзебез җитештерәбез продукцияны. Бәрәңгесе дә бар, бөртеге дә бар, яшелчәсе, җиләк җимешен дә җитештерәбез. Әзер продукция кулланучыга сатып алу дәрәҗәсендә аны әле Бик сирәк җирдә генә эшлибез. Менә безнең бу мөскиннәй Кырлай агрофирмасы үзенең бәрәңгесен эшкәртә торган, фри бәрәңгесе ясый торган установка кайтып куярга дип хыйлат мөриләр, завод дип бирделәр. Хәзер менә без инде Марат Абдхаевич белән сөйләшәбез. Ул әйтә, хәтта зур булмаган кичкенә генә завод куям Кырлайга, һәм шунда мин үземнең күп мөддәт бәрәңгене сата торган итеп эшлим дип ул хыялланып йөри. Аннан соң инде бар беренчә безнең менә көннәр ягыннан чыккан егетләребез бар. Алар инде ашлык эшкәртә торган, он ясый торган мукаммальный производство дип, он эшли торган производство дип хыялланып йөриләр, башкалары бар. Промпаркта бар безнең бүгенге көндә үзебездән чыккан егетләребез үзләренең предприятияны ачып эшләп җибәреп, моторга итеп эшлиләр. Комбикорм заводы эшләп китте. Менә шушындый авылларда үстерергә кирәк менә. Авылда кешене калдырабыз дип уйласа. Һәм әйткәнемчә, моның буенча дәүләтебез, җитәкчеләре дә, рәисебез дә, президентыбыз да уйлыйлар. Бу турыда әлбәттә киләчәктә тагы да зуррак адымнар ясалыр дип ышанып каласы килә. Әлбәттә, менә аның бит инде башлангычлары бүген яшенең батырын түгел, күп кенә шәхси эшмәкәрләр, алар шәхси эшмәкәр булып та теркәлмәгәндер. Иш шартларында кемдер нәрсәдер пешерә, нәрсәдер әзерләй, әйеме үзенең танышлары, белешләре аркылы үзенең сәүдәсен оештыра. Ягъни мөмкин кадәр продукция сыйфатында кулланучыга барып җитү. Безнең бит авыл җирлеге бай, анда нәрсә генә үстерелмәсен. Шулай бит инде. Бөтен мөмкинлекләр бар. Ягъни бу юнәлештә урта һәм кече эшмәкәрлекне җәелдерергә кирәк. Әлбәттә, бүген әйткәнемчә, бик күп программалар аларга ярдәмгә. Аның буенча инде безнең районыбызда да җиткерелә, республикабыз буенча да бик күп программалар җиткерелеп килә халкыбызга инде. Һәр җыелыш сайын әйтелә. Без инде авыл җыелышларында да әйтәбез, авыл җыеннарында да әйтәбез. Халкыбызга җиткерергә кирәк. Менә проектлар дигәннән Россия президенты күрсәтмәсе белән моннан берничә ел элек бит инде ул башланды. Илкүләм проектлар, анда 10-тән артык юнәлеше бар аның, мәгарифе, сәламәтлек саклау, экологиясе һәм башкалары шулай бит. Менә безнең әле аның өстенә Татарстанның үзенең программалары бар. Менә бу проектлар, программалар ди дәрәҗәдә Арча районы җирлегендә алар тормышка ашырыла һәм аларның инде реаль җимешләре күренәме, юкмы? Әлбәттә, без аны иң беренче булып менә рәхмәт илебез президенты Владимир Путинга шушы милли илкүләм проектлар килеп чыгуга без үзебезнең яңа Шурилдәге психоневрологик интернатта иң беренче булып зур здание салып куйдык. Анда яши торган безнең инде инвалидларыбыз дип мөмкинчелекләр чикләнгән авыруларыбызга шушындый яхшы мөмкинчелекләр тудырылды. Шу хәл яхшы бина салынды. Иң беренче Россия Федерациясе буенча иң беренче бина безнең районыбызда салынды. Аннан соң менә узган ел 23 елда безнең 500 баллык лицей үзенең ишекләрен ачты. Шушы милли илкүләм проектлары буенча эшләнелгән, башкасы балалар бакчалары салынды, региональ проектлар буенча эшләнгәннәрбез күп бүгенге көндә. Шулай ук менә инде Арчабызда үзебезнең региональ проект буенча менә теш поликлиникасы эшли башлады. Врачлар амбулаториясе эшли башлады. Милли илкүләм проект буенча юллар бик күп эшләнелә. Менә булар барсы да безнең инде рәхмәт әйткәнемчә илебез президенты да, рәисебезгә Рөстәм Миңнеханов рәхмәт. Бүгенге көндә бик күп эшләр эшләнде һәм халкыбыз алар эшләнгән эшләр белән инде куллана. Бер цитата китерәсем килә сезнең моңарчы чыккан интервьюларыгыздан. Бер әңгәмәгездә булай дигәнсез, без өйдә бары тик татарча гына сөйләшәбез. Менә Арча бит инде ул татар әдәби теленең бишеге дип тә атыйбыз. Менә Тукай туган җирлекнең җитәкчесе буларак, туган тел, татар теле мәсьәләсендә сезне бүген нинди проблемалар борчый, күңелегезне тырнап тора, аларның чишү юллары бармы, ничек күрәсез аны? Әлбәттә, менә мин аны гел әйтәм инде, әле бер көнне укытучылар белән җыелышып сөйләшкән, мәктәп ректорлары җыелышып сөйләшкәндә дә шулай дип сөйләштек. Шәһәрдә тел буенча эшләү менә үзебездә дә кызганыч каршы бик җитеп бетми дип саныйм мин, һәм без моның буенча үзебезгә яңа программа кабул иттек. Аның буенча эш бара. Әлбәттә, телне саклау буенча, тел бит инде милләтне саклау. Телебез бетсә, милләтебез бетә. Телне саклау буенча бөтен җәмгыять бер булып эшләргә тиеш. Гаиләдә дә булырга тиеш бу, балалар бакчасында булырга тиеш, мәктәптә дә булырга тиеш, эш урыннарында да булырга тиеш.
Biz бунда дин әһелләрендә катнаштырырга тиеш. Шулай үзебезнең имамнарыбызны, башкасын, менә җомга намазларында анда укый торган хутбәләрне татар телендә укый торган итеп, башкасы эш урыннарында да менә бүгенге көндә үзебезнең җитәкчеләребезгә дә инде ике телдә алып барырга кирәк. Җыелышларында, башкасында, халык белән очрашуында. Шуңа күрә менә мин җыеннарда да, әгәр дә инде bütün kişiler Tatarça anlıyor икән, Tatarça сөйләргә тырышам. Һәм үземнең иң беренче мин инде балаларга да әйтәм. Менә кайсы кызның телефонына татар клавиатурасы куелган. Ул бит шуннан да башлана. Менә Мәскәүдә бит инде бер ел гына төзелмәгән. Шулай бит, шундай урысларның шундый мәкале бар. Һәм шуңа күрә монда инде һәр адамыбызның һәр эшләгән эшебез ул кичкенә генә кирпеч булып ятса, без бер кайчан да телебезне югалтмабыз. Милләт буларак югалмабыз дип саныйм. Моннан берничә ел элек шундай бер проблема күтәрелгән иде. Республиканың район үзәкләрендә һәрберсендә һич югы бер татар мәктәбе булырга тиеш дип. Шуннан да ул Рөстәм Миниханов тарафыннан да шактый кискен итеп әйтелде. Менә Арчада бүгенге көндә бу мәсьәләдә хәл ничек һәм ата-аналар бүгенге көндә бит инде ата-аналарның рөхсәте белән, гаризасы белән татар телен анда өйрәнүгә рөхсәт алына. Ни дәрәҗәдә ата-аналарның активлыгы зур, аларның теләкләре зур һәм менә шушы ана телендә белем бирү мәсьәләсе ни дәрәҗәдә куелган? Без инде һәр балалар бакчасында моны башлап эшлибез бүгенге көндә. Безнең балалар бакчасында әле мин билингваль гына түгел, полингваль дип әйтергән. Бүгенге көндә инде күп балалар бакчасында инглиз телендә өйрәтергә тырышабыз. Әмма ләкин һәр тәрбия классын алып барырга тырышабыз татар телендә. Һәм безнең 6-нчы һәм 5-нче мәктәпләрдә шулай татар теленә өстенлек бирелә. Бүгенге көндә инде без менә 5-нче гимназиягә ремонт, 5-нче мәктәпкә электән ул татар гимназиясе булып ачылган. Аңа бу елда ремонт кертәбез. Ул инде ремонттан чыккач, аның ичендәге мөхитендә безнең 6-нчы мәктәптә шулай ясалган, 8-нче мәктәптә, соңгы елларда гына ачылган менә 2 мәктәп, 6-нчы һәм 8-нче мәктәпләрдә, аларда инде безнең бүгенге көндә татар мөхите өстенлеклерәк, күбрәк чагылдырылган. Һәм ул аларына түгел ике телдә бар инде безнең. Әмма ләкин без инде тәрбия сәгатьләрендә күбрәк биргә тырышабыз татарча. Бу эшләр барсы да эшләнелә һәм әлбәттә инде безнең инде фән һәм мәгариф министрлыгы тарафыннан да тикшерелеп торыла. Шуңа да карамастан әйткәнемчә, мин үзебезнең районыбызда шәһәр авыл мәктәпләрендә проблема юк. Шәһәр мәктәпләрендәге эшне менә яңа программа нигезендә эшләргә дип шулай дип сөйләштек мәктәп директорлары белән һәм бу эшне тагы да зурайтып эшләп бетерәсебез бар. Ул тел бит инде менә без әйтәбез, мәдәният, сәнгать, җыр сәнгате аша без үзебезнең шушы телебезне күпмедер дәрәҗәдә саклый алабыз дип. Әлбәттә, Арча төбәгендә сәнгать инде ул югары дәрәҗәдә куелган дип әйтергә кирәк. Үзенең осталары белән дә ягышмасам, менә бу узган елгы конкурс нәтиҗәләре буенча район республика күләмендә мәдәни башкала итеп танылды. Шулай бит инде. Нинди ресурслар хисабына менә шушы җиңүне яулап алдыгыз сез? Сез бит инде үзегез дә Арча ягында Безнең бит инде бүгенге көндә халкыбыз белгән 100дән артык язучыбыз гына бар. Һәм аннан инде нәкъ сез әйтмешчә бик булган халык. Һәр район җитәкчесе әйтә ала һәм ул дөрестән шулай татар халкы тырыш бит инде. Безнең районда тырыш һәм булган халык яши. Әлбәттә инде ул бер кешенең генә хезмәте түгел. Районыбыз тарихлы район, изле район, булган район име. Һәм әлбәттә аның тарихында изендә бер генә кеше язмый, бөтен халык бер булып яза. Һәм мәдәни башкала булуда да бөтен халкыбызның эше. Монда комиссия эшләде инде район авыл җирлекләренә нәрсә эшләнелә, районнан нәрсә эшләнгән, аның безнең шәһәргә килгән культура бундый бу концертыбызны ничегрәк, анда башкасы ничегрәк, музейларның эшчәнлеге, башкасы бөтенесе исәпкә алынып, безгә шундый зур дәрәҗә бирелүе, әле ул бит бер яктан бирелү булса, икенче яктан тотарга да кирәк. Иң авыр шунсы бит әле. Биеклекне тотып тору. Менә шуңа күрә моның буенча халкыбызга рәхмәт әйтәсем килә. Барлык район халкына, культура өлкәсендә эшләүчеләребезгә, укытучыларыбызга, башка кешеләребезгә барсында бик зур рәхмәт. Мәдәният дигәндән
Соңгы елларда менә без инде районнарның казанышларын, аларның тарихи элекеге урыннарын, чыганакларын барлап, туристик сәяхәт юллары суза башладык, шулай бит. Күп кенә районнарда менә бу юнәлештә ялгышмасам, Арчаның да туристларга күрсәтерлек урыннары бар. Менә туризмны җәелдерү юнәлешендә бүгенге көндә үз мөмкинлекләрне сез ничек бәялисез Арчада? Бүгінгі көндә инде менә безнең елдан ел кайта торган туристларыбыз арта. Безнең бит инде Арча районында Кышбаба резиденциясе эшли, уңышлыгына инде республика күләмендә, Россия күләмендә да бик күп инде безнең Мәскәүдән дә кунакларыбыз килә, башкасы да килә, туристларыбыз килә, карарга киләләр. Шул хәлле кызык итеп оештырылган программа. Аннан соң инде рәхмәт менә тагы бер тапкыр инде Рөстәмгә рәхмәтләрем җиткерәсем килә. Без инде Бик Тукайыбызның 135 еллыгында очрашканда ул әйтеп киткән 140 еллыгына яхшы итеп Кырлайны бер паркка әйләндерергә дип, һәм аның буенча һәр без зур проект эшлибез. Анда инде безнең музей комплекста, Тукайның музей комплексы да яңартылачак. Авылның эчендә язучыларыбызга Тукай премиясе лауреатларының аллея да булдырылачак, башка төрле җәюрләр өчен, велосипедлар өчен яңа юллар ясалып, Кырлай авылы bir зур паркка әйләнер дип көтелә инде, һәм аның буенча акчалар да бүлеп бирелде. Без инде узган ел менә күлләрен чистарта башладык. Аның буенча анда эшләр эшләнәчәк. Һәм әлбәттә мин моның буенча инде шулай безнең республикабыздан, башка чит төбәкләрдән килә торган туристларның саны тагы да артыр дип ышанам. Һәм аннан тыш әле безнең Кырлайдан тыш бушлавычны яңартасыбыз бар. Безнең бит Тукайыбызның Тукай изләре буенча анда бар. Безнең инде бүгенге көндә менә Курса авылында Курсави-ның мәдрәсәсен ремонтлап бетереп, бик зур рәхмәт шулай рәисебезгә һәм инде үзебезнең татар телен саклау комиссиясе җитәкчесе Ахмедов Марат Готышка, аның ярдәме белән безнең ул эшләр башкарылды, инде аларның ярдәме белән башкарылды ул эшләр. Әлбәттә, аның буенча безнең туристларыбыз күпмедер артыр дип уйлыйм мин. Башка өлкәдә безнең менә бүгенге көндә кызганычка каршы менә кемпинглар буенча ял итү зонасы эшләү буенча без үзебезнең бер егетебез белән сөйләшәбез, ләкин кызганычка каршы ул әле бу эшкә алынып бетә алмады. Менә аның буенча әгәр дә ул булса тагы да булыр дип уйлыйбыз. Һәм инде үзебезнең безнең бит инде Арчада элек-электән булган милли алак киемнәр җитештерү фабрикасы. Ул 2000 елларда банкротлыкка чыгып беткән инде. Һәм менә бүгенге көндә аның музеен һәм музейн ясау һәм анда килгән туристларга, башка төрле кешеләргә үзләренең эшләрен, мастер-класслар үткәрү өчен бер бина салу безнең күздә тотыла. Безнең инде узган без Арчабызда аның урыннарын калдырдык. Аның буенча инде кызганычка каршы ул безнең Россия Федерациясендәге бу программа туктатылган килеш. Ул программа ачылуга без аны алып эшләп китәрбез дә. Ул бина эшли башласа, шулай ук туристларга күпмедер бер кызыксындыру чарасы булыр дип уйлыйбыз. Ягъни монда туристларга менә шушы Арча читекләренең үрнәкләрен, чигелешләрен күрсәтү һәм күрсәтү цехы, алар аны үзләре дә тегеп карарга мөмкин, күпмедер өлешен, хәтта бер өлешен булса да, һәм шуны үзләренә сатып алу мөмкинчелеге тудырып, яки аны калдырып китәргә мөмкинчелек тудырып, шулай итеп, менә шундый эшләр эшлибез. Моның буенча инде балаларыбызга да өйрәтәбез. Безнең инде беренче мәктәбебезнең балалары узган ел менә мәктәп бизнес проекты дигән республика күләм булган бәйгедә җиңеп чыгып, беренче урын алдылар. Аларга шактый зур суммада республика тарафыннан акчалар бирелде. Без үзебез дә ярдәм иттек. Яңалар оборудование алдылар һәм аның буенча бүгенге көндә шулай ук эшебез бара. Рәхмәт, менә әйткәнемчә инде безнең бүгенге көндә педагогик көллияттә яңадан Казан чигелеше буенча курслар ачылды. Алар буенча укытучыларны өйрәтеп, мәктәпләрдә һәр өйрәтәчәк без. Казан чигелеше бит инде ул үзенә күрә бер уникаль халкыбызның милли хәзинәсе. Европада алтын медальләр алып кайткан читекләрнең иясе. Менә шуның буенча, аның буенча эш бара. Гомумән ул Арча читек фабрикасы, ул аяк киемнәр тегү фабрикасы да булып бирде инде. Шулай бит инде заманында. Аны инде бүгенге көндә тулаем торгызу ул мөмкин әйбер түгелдер. Әллә мөмкин инде, әгәр дә бер зуррак бизнесмен килеп чыкса, мөмкин. Юк әйбер юк бит инде. Менә әңгәмәнең башында әйткән, без бик зур мөмкинчелекләр заманында яшибез. Теләп кемдә булса тотынуы кирәк. Инвестор, зур инвесторның. Бүгенге көндә хәтта зур инвесторның түгел, кемнең дә булса
теләп тотынуы кирәк. Бүгенге көндә әйткәнемчә, дәүләтебездә шул хәл күп программалар эшле, курыкмаска кирәк. Тотынырга кирәк. Кемгә дә булса, бер бизнесменга тотынып эшләп китсә, Кытайлар ничек дияр әле? Хәр озын юл беренче адымнан башлана диярме? Менә нәкъ шуның шикелле итеп башларга гына кирәк дип саныйм. Булмый торган әйбер юк бүгенге көндә. Әлбәттә, ул эркеге шикелле 1000 кеше сыйдырган зур фабрика булмас. Но безнең бүген аннан тыш эш сыйдырган егетләребез, кызларыбыз бар. Ул эшне дәвам итә торган. Менә аларны югалтмыйча ничектер дәвам итәргә кирәктер дип саныйм инде бу эшне. Бу инде халык һөнәрчелеге, һөнәрчеләргә бай бит инде безнең Арча җирлеге. Менә һөнәрчеләр дигәннән аларның менә тәҗрибәсен, аларның эшен ничек саклап калырга? Менә безнең пшалым чаналары бар, башка җитештерүчеләр бардыр. Аларга ниндидер менә хәзер Казанда инде безнең элекеге ЦУМ дип әйтәбез инде, Үзәк универмагында инде һөнәрчеләргә биреләр. Шуның кебек ниндидер булса проектлар эшләү мөмкин була микән, ул юк микән? Менә әйткәнемчә, шушы инде безнең берсе үзебезнең элекеге читек фабрикасының музейын һәм андагы мастер-класслар оештыру буенча бер бина ачып җибәрә алсак, без анда бәлки аны гына түгел, бәлки башка төрле эшләрдә кулланырбыз. Шушы мәсәлән, ни өчен пшалым чаналарын да кертмәскә, шулай бит. Хотя бы күпмедер бер өлешендә, ул шулай безнең районыбызның, безнең бит инде хәтерем ялгышмаса Татарстан буенча 11 төрле һөнәрчелек һәм 11 ялгышам һөнәрчелекне билгеләнә торган 11 өлкә бар. 11 өлкә бар. Шул 11 өлкәнең, менә мәсәлән 11 өлкәдән 9 һөнәрчелек Арча районында булган. Элек-электә. Менә шуңа күрә безнең әле чана һәм байлык бит инде. Байлыгы, чана һәм шигү безнең бу читекләр һәм чүәкләрдән тыш башка төрле һөнәрчеләребез дә бар, һәм безгә аларны яңартырга кирәк. Хыялсыз кеше канатсыз кош диләр инде. Менә сез киләчәктә Арчаны, районны ничек итеп күз алдыйсыз, ничек итеп сез аны күрергә телисез? Арча бүгенге көндә дә менә килгән кешеләр дә әйтә инде, безнең Арчабыз инде ул бик шундый кичкенә генә зур булмаган шәһәр. Һәр әйбер анда менә ниндидер бер кулым сузымда гына бөтен җиргә барып җитеп була. Безнең инде бүгенге көндә бассейныбыз да бар, Аллаһка шөкер, спорт комплексыбыз да бар. Инде безнең бүгенге көндә хоккей сараебыз да бар, мәктәпләребез дә инде Аллаһка шөкер. Сәнгать мәктәбебез дә бар, балалар үзәге дә эшли. Һәм менә ничек дип әйтәм, һәр кемгә яшәр өчен җайлы бер шәһәр буларак, һәм һәр кемгә яшәр өчен җайлы бер алдынгы район буларак булсын дип күз алдына китерәм. Һәм әлбәттә безнең бөтен мөмкинлекләребез бар, тырышып эшләргә кирәк, матур итеп эшләргә кирәк, бер-беребезне хөрмәт итеп, илне көнне сөендереп яшәргә кирәк. Рәхмәт, Җагап Фәрдиш, җылы әңгәмәгез өчен. Әлбәттә сезгә сәламәтлек һәм эшегездә уңышлар. Район халкы белән кулга-кул тотынып, матур итеп яшәргә һәм эшләргә язсын. Рәхмәт.